Роберт Менноллен әйтмим, әне қайтылып кірді де, бір тозған үй ішіді. Ақ тәлінкен ватылған қайсығызның ішіді. Тәлінкенің кім ватқанын білем бары мен кіне, білем де әйтмейм кіне. Ярар енді сара ашмағыз. Ярдам етмәс үгітлер, әйттірейм әйбәт түгіл, сыр сөйлесе үгітлер. Әйтмейм аны әнегеді, әйтмейм аны сізгеді, әйтмейм дегеш әйтмейм енді, әйтмейм біргізгеді. Әгер дауыл сырны шішсем, күлер едігіз бұғай, тәлінкенің кім ватқанын білер едігіз бұғай, хайләкәрлер. Разил Вәлиев, тәгірмен. Әбінің туған күніне бүле кеттік тәгірмен. Хәзір кофе тартырға кибетке барып йөрмәм дип сөйнә әбейбез. Мәшәкатькә катылдым. Әбик күршегә күргә, тәгәрмәнгә тотындым. Их, тартырам шикләвекне кабыгыны белән, әйләнеп тора тәгәрмән. Мин шатлыгымнан көләм. Тартырдым мин бәрәңге дә, тартырдым кишер кыяр. Бездә тартырган нәрсәләрне ашаса фил дә туяр. Тартырды мин бұрыш, суған, тартырды мин олманы, бізде тартырмаған бір нәрсе де қалмады. Сен тартырма деп әбей ақ келді шақ қатты. Әйе, өзім тарттым. Құлақны әбей тартты. Кеше генә зур кибеттә, супермаркет залында бір бик матур апа күрдім, бәби иде кулында. Үзеннән дә матур иде кулындагы бәбие. Чәчләрендә алсу бантик, нәкъ шул төстә киеме. Кабарынкы итәгенә вак-вак кәнҗә шигелгән. Күзәтеп бара дөньяны әнисенең иңеннән. Бераз гына артта калдым, күзләрендә күрергә. Шул чакта бәби дигәнем, тотынмасмы өрергә? Кытым очты шаккатыдан, егыламын дип торам. Сыкланганым бәби түгел, бәләкәй кешек булган. Илмира Шәрифуллина, иң матур әни. Минем әни бу дөньяның иң шибәре, матуры, нинди бәхет. Һәр баланың үз әнисе булуы. Минем әни һич бәхетсез, иң сөкемле әни ул. Әйткән сүзе, кылган эше, һәммә безгә туры юл. Борчысым килмә әнине, елмаеп, көлеп йөрсен. Иң матур әни көнен бөтен дусларым күрсен. Роберт Менноллен Кырылай урманнарында. Яшәгән ди булганды, шу булганды. У шүрәлләр белән бөтен урман тулганды. Шүрәлләрдән урман шаулап гөрләп торганды. Яшәгәннәр диялар шаярып, уйнап көлеп. Юк шул, бүген түгел шул, моннан күп еллар элек. 100 елдыр инде минемдә шүрәле күргәнем юк. Шүрәле кытыкламагач, туйганчы килгәнем юк. Кырылай урманнарында да шүрәлләр биткәнди. У шүрәлләр биткәнгә күптән инде күптәнди. Шулай урманның соңгы шүрәле дә ташлаган. Малайларга да урманда кызык булмый башлаган. Киңәшкәннәр магайлар, килешкәннәр малайлар. Шүрәлләр артыннан килгәннәр ди шәһәргә. Шүрәлләр табылса, үзләренә дәшәргә. Кергәннәр алар музейга, күргәзмә залларына. Килеп чыкканнар мәйданга, театралларына. Актарып чыккан малайлар Тукай китапларында. Халык әкиятләрендә ничаклы бар-барында. Вәт
әкәмәт. Күр әле, Казан тулы шүрәле. Тик аларның берсе дә урманны энәмәгән, Кырылай урманнарына кайтырга теләмәгән. Китап сәхнә тормышына күнеккән инде алар. Нәкъ шәһәр шүрәлеләре кебекләр инде алар. Үгетләп тә караганнар, файда юк ди үгеттән. Беләм инде шүрләгәннәр былтыр дигән егеттән. Казанда яшәгән аксакал бер тылсымчы. Тылсымчы гына түгел, дөньяда бер тылсымчы. Карап кына ала да агачка жан кертә ди. Бик теләсә, шунда ук тимерне терелтә ди. Теләсә кайсы ташны терелтә дә ташлый ди. Нәрсәгә калса да җырлый, бии башлый ди. Малайлар нәкъ әнә шул тылсымчыга килгәннәр. Казанда яшәгәнен белмим, каян белгәннәр. Коткарсагыз сез генә коткарырсыз дигәннәр. Бу афәттә сез генә коткарырсыз дигәннәр. Ярар дигән тылсымчы, уйлап карармам дигән. Борчылмагыз, малайлар, җаен табармам дигән. Бераз уйланган тылсымчы, ахырдан килешкән ди. Җиң сызганып, шүрәлеләр эшләргә керешкән ди. Шүрәлеләрне көн сайын куяды кыйып кына, агачның артык урынын алады уеп кына. Озын иттерә койрыгын, ясый мөгез аннары, кәкре-бекре озын борын тиз ясала калганы. Бастырады әзер сынны, һәм аңар җан өрәде. Ниндидер сүзләр әйткәчтен, агачка жан керәде. Шуннан соң әвереләде агач сын шүрәлегә. Тылсымчы йөзләп шүрәле эшләгәндер әлегә. Тик шүрәлеләр нигәдер калмаганнар янында, чөнки аларны урманнар көткән Кырылай ягында. Берсе кыйрыксыз килеш урманга качкан имеш, ә берсенең мөгезен өлгермәгән ясарга. Тик барыбер җай гына көткән алар качарга. Тылсымчы ясап торган, тегеләр качып торган, качсыннар дип тылсымчы ишеген ачып торган. Сез дә барыгыз әле Кырылай урманнарына, урманнарның шүрәле яши торганнарына. Тик курка күрмәсеннәр, сез анда кычкырмагыз, бармакларын агачка зинһар дим кыстырмагыз. Былтырга да әйтегез, йөрмәсен урманда, шүрәлеләр урманда булганда. Югыйсә урманнан тагын качып китәрләр, Кырылайдагы урманнарын тагын ятим итәрләр. Хәер, хәзер тылсымчыны сез дә беләсез инде. Шүрәлеләр кирәк булса, нигә көләсез инде? Беләм инде мин сезне, ялганны бу дисезме? Яшәрмим, моңа чаклы язганмындыр төрлесен. Ә бу юлы чынын әйтәм, яздым мин чын дөресен. Ялганлап торырга бала-чага түгел дә мин. Үз күзләрем белән күрдем мин ул шүрәлеләрне. Ышанмасагыз, үзегез барыгыз да карагыз. Ишеттем мин кичә берәү җырлай. Шын безнеңчә матур милли, башка килә уйларлы төрле, әллә нинди зарлы, моңлы ки. Эзләп кенә әйтеп бирә татар күңелен елдәле сөйгәнен. Мискин булып торган 300 елда тактир безнең ничек изәнен. Күпме михнәт
жеткен біздің халық. Көпме yeşillerle tüyleyen, milli hisler bilen yalkınlanıp, sızılıp şığa көңілінен. Hayran bulup жарына тыңлап тұрдым, ташлап түвендене ойлардың. Көз алдымда көрген төсле болдым, булган һәм огидел буйлардың. Түз алмадым, бардым жырлаушыға. Dedim, kardeş, bu kinindeki cevabında millettaşın mina bu ki bula dedi eluke. Şayan TV, selam. Роберт Минулин. Автон только бальмин. Мубарак шнамилхан малатыч. Шаян ТВ. Сәлем. Роберт Минулин. Автон только бальмин. Мубарак шнамилхан малатыч.